Проблема да шешеле. Яисә шешелерлек юлы күренә башлый. Үзем укыганнан соң нишләп кыйбат икәнен аңладым инде. Материалларда бик кыйбат, җепләре дә бик кыйбат, эше дә бик катлаулы, бик авыр, бик нечкә. Мин үземне билгеләнәм бирле, 5 яшьтән бирле чигү белән шөгыльләнәм. Хәзерге көндәге шикелле исемдә тора, әниләрдә торган яшь егет Наил абый мине 5 яшьтә энә тутып чигәргә өйрәтте. Шуннан бирле көн сайын чигү белән магам. Бәләкәй вакытта төннәргә хәтле чигәдер, әни минем чигүләрне кулымнан тартып алып юкларга җибәрә иде. Иң яраткан чигүләрем минем гладь дип атала, гладь техникасында. Башта менә шундый чәчәкләр чигә башлаган идем. Соңыннан менә шундый балаларга ошаткан мультфильмдагы рәсемнәр төшерә башладым. Чөнки яулыкларны, кул яулыкларны күп чигәләр, ә менә шундый рәсемнәрне бик чигеп киләр. Сабантуйда яулыкларны талап алып китәләр егетләр, 2-3 яулык алып китәләр минем чиккән яулыкларымны. Бик яраттылар. 3 ел элек миңа техникум народных промыслов дигән уку җиреннән белдерү ирештерде. Чигүчеләргә өйрәнергә студентлар җыялар икән. Шул вакытта мин барып үзешчән чигүче буларак минем профессиональ чигүчегә өйрәнәсем килде. Шуңа күрә анда укырга кердем. Анда укыганнан соң менә шушындый бархатка алтын белән чигеп шамаилләр чигә башладым. Рәсемен чигәм, язуларын мәчеткә барып язып бирделәр миңа. Чистай урамындагы мәчеттән язып бирделәр. Алар бит бик катлаулы, аны бик дөрес язарга кирәк. Шуңа күрә мин үз үстемә алмадым, белгән кешедән яздырып алдым. Монысы бу шамаилне инде интернеттан алдым. Рәсемен генә зурайттым да чиктем. Чигүләре аерыла. Булары чигү бик җиңел, бик җитди. Чөнки монда тукыма белән җеп кенә кирәк һәм чигү өчен менә шушы төрле размердагы кыршаулар кирәк. Бу техникага килгәндә инде моның эше бик катлаулы. Монда бархат та кирәк, дублирин да кирәк. Дублирин ябыштырыла бархат янына, бархат чөнки бархат уйный, уйнамасын өчен шушындый дублирин ябыштырыла. Бархатны тотып тора. Соңыннан менә шушындый әйбер кирәкми аңарга минем ирем, тормыш иптәшем аның өчен специаль рамнар әзерләп куя. Аны шунда тарттырып, бөркәтеп куясы. Ул барабан шикелле каты булырга тиеш, чөнки чигүе бик авыр. Бархат уйнамаска тиеш. Аның белән генә бетми. Чигү алдыннан рәсемне төшергәннән соң фетрдан менә шушындый детальне кисеп, рәсем буенча тегеп куясы бархат өстенә. Я инде менә шушындый картон кагаздан кисеп детальләрне тагын шунда үркәтеп куясы. Шуның өстеннән генә чигү башына. Чигүе бик авыр, чигү җибе бик нечкә. Бу металлизированный җеп. Бик дөрес чикмәсәң, күбрәк сузсаң, металлига төшә. Лескасы гына кала. Шуңа күрә бик авыр эш, бик нечкә эш, бик аккуратно эшләргә кирәк. Бархатны менә бу әйберләрне чиккәндә дөрес җибен тыкмыйсың икән, аны чыгарып була. Бер инде бер нәрсәсе калмый. Бархатта энә белән тишсәң, уже тишегә кала. Шуңа күрә бик әкрен чигәргә кирәк. Эш бала анасы буларак шушы мультфильмны карарга яратам. Шуңа күрә мондай әйберләрне бик күп әйткәнчә, бик күп кеше чигә. Хайваннарны чигүче юк. Соңнан мин күптән хыялланганым, фотографиялар чигеп карарга менә, улымның фотографиясын чигеп карадым. Тату чыкканмы, юкмы? Бөтен караган кеше бик ошаган диләр. Бәлки вакытта рәсем ясыйдым, хәзер күбрәк әзерне кулланам, интернеттан чыгарам, җыям. Аларны зурайтам, җыям. Күз бетми янда чигеп утырганда, утыны дөресләп куйсаң, рәсемне дөресләп куйсаң, урын әзерләсәң, күз бетми. Соңнан мин медработник буларак үз вакытымны планлаштырам. Күзем авыргач, мин аны хәзер уже куям. Элекке шикелле төнгә хәтле чигеп утырмыйм. Була вакытта ирем тоже килеп алып китә. Юкларга җитте инде сиңа утырырга дип. Ләкин мин аны бик яратам. Эштән кайтканнан соң чынлап та мине тынычландыра. Аннары өйгә кайткач, балалар үскәндә әни кирәк бөтенесенә. Бөтенесе әни шулай, әни барыйга, әни эшлигә чигеп утырганда, алар беләләр, әни эшли, әнигә бер кеше тими. Шул вакытта әнинең проблемалары да чишелә кайсы вакытта. Кул эшли, баш бит бу вакытта башта эшли. Тынычланып уйлап утырганда, менә шушы нәрсәләрне чигеп утырганда проблемалар да чишелә. Яисә чишелерлек юлы күренә башлый. Тынычландыра, күңелне тынычландыра. Кайсы вакытта була, менә эштән кайтканнан соң кайтасың, бер нәрсә тотасы килми башлый.
bir-iki atna bir нәрсе эшләмәсәм авыр була. Бар bir нәрсә тотам эшләргә. Соңнан мин аны алыштырам, менә кушакларга менә бу кушакларны ташлыйбыз дигәннәр, кызлар бит балалар шишендерәр кушакларны. Ирем табып алды да шишенгән килеш. Чыгарып атам диде. Мин жәлләдем. Менә шушындый милли киемнәр тегеп чикеп куйдым. Аннары мин тагын бәйлим, мин бәйлим кушакларны бөтенесенә бәйләп йөртем күлмәкләр. Сөлге, сабантуй сөлгесе була бу. Мин аларны шикмидем, ләкин никах укыттык уртанчы кызыбызга. Авылга кайткачтан сабантуйга безнең шундый традиция дип әйтимме, яшь киленнәр сөлге чигәргә тиешле. Минем кызларым алай бик мавыкмыйлар, шуңа күрә мин чигеп карадым, бара алмадылар сабантуйга, шуңа күрә минем сөлге калды. Миңа ошап калды, үземә ошады, шуңа күрә мин икенчесенә тотындым хәзер. Бәлки сатырга куярмын, бәлки сатырга кызым сатабыз диде инде. Мин гладь белән чигәм. Менә бу гладь техникасы булар бөтенесе. Гладь, анысы да гладь. Гладь ул менә рәсемне ясаганда менә хәтер уйлап карагыз, рәсемне ясау йөртеп чыгабыз бит карандаш белән. Аннары краска беләнме, карандаш беләнме буйыбыз. Бу да шуның шикелле. Рәсем уртасына краска җипләр белән буяп чыккан шикелле була. Күңелгә нәрсә килә инде? Нәрсә чигәсе килә? Кайсы вакытта менә шушындый нәрсә чигәсе килә була. Кайсы вакытта чәчәкләр генә чигәсе килгән була. Шамайларның яңарчы алар өчен аерым теләк булырга тиеш. Чөнки ул эш авыр, узак эшләнә торган. Ну, буларга киткәндә инде шиге иң элек тукыманы алып кайтканнан соң рәсем ясыйбыз. Менә мин шундый калькагамы, менә шундый кагазгәме рәсемне төшерәм. Шушы копировка белән копировка куеп, уже нигә тукымага төшерәм. Энәләр белән эләктереп, тукымага төшерәм. Егәбә чыкмасы ручка белән җитеп чыга. Соңыннан инде менә шулай итеп киертеп, әзерләп куябыз. Моны гладь белән чиккәндә энә белән чигәм. Моны бу инде крючок белән чигелә торган тамбурный шов дип атала. Энә белән дә чигәргә була. Ну, крючок белән чигәргә шикелле, миңа тизрәк тә шикелле. Рәсемнән төшергәннән соң җипләрне алып кайтаммы, барымы минем. Менә шушы җипләрне кибетләрдән алып кайтам. Тандемнан алдым, иристан. Кайдан инде кибетләрдә хәзер җипләр күп калмаган икән. Көне барган идем, таба алмадым. Җипләр, кирәкле җипләрне. Аларны шундый кыяфәттә сатып алам. Аларны шундый күрәкләргә әйләндереп куям мин, байтып сүтеп. Түбәтәргә карап торам да, булар нигә бик кыйбат дип уйлыйдым. Чөнки чигү җиңел шикелле. Белдем, менә үзем укыганнан соң нишләп кыйбат икәнен аңладым инде. Материалларда бик кыйбат, җипләре дә бик кыйбат, эше дә бик катлаулы, бик авыр, бик нечкә. Кыялана мин материалларны алып кайттым инде. Тигеп, чигеп карарга үземә. Хәзергә әле вакыт җитми. Безнең шул бер проблема инде, вакыт җитми. Чөнки эштән соң анда 2-3 сәгать вакыт кала барысы. Өйдәгесенә карыйсы, балаларына карыйсы. Бу техника өчен обыкновенный мулине. Но кемгә нинди эши, миңа эши әзрәк ялтырап тора торганнары. Укытучы кайсы бер кешегә матовый эши, кайсы бер кеше шерстяной гына ала. Миңа менә әзчәк кына ялтырап тора торганы килә, шагыбрак тора, чөнки ул ятканда арасы күренми. Ул ялтырау әзрәк дефектларны качырып тора. Матовый булганда бөтен нәрсәләр ул сүтелә дә башлый дип күренә. Дөрес әзрәк эшкимәсәң, матур булмаса, ул күренеп тора. Шуңа күрә мин менә, ну булар импортный, конечно, булар кыйбатлы җипләр. Аның шыраклары да бар, но миңа алар ошамый. Результат ошамый.